Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Район башлыгы гадәттәге турыдан-туры эфирын үткәрде. Мәктәп автобусларының техник торышын тикшерәләр. Әлмәт төбәкне өйрәнү музеенда махсус күргәзмә эшли башлады. 9 август көнне Тимур Нагуманов үзенең Instagram аккаунтында гадәттәге турыдан-туры эфирын үткәрде. Әлеге эфирда мөһим темаларның берсе вакцинация. Онлайн очрашуда район башлыгының кунагы Лидия Исмәгыйлова перинаталь үзәкле Әлмәт балалар шәһәре хастаханәсенең баш табибы булды. Район башлыгы Тимур Нагуманов тагын бер кат вакцинацияның түләүсез булуы, аны Әлмәтнең үзәк район хастаханәсендә 3-нче поликлиникада Татнефть медсанчастьендә һәм Панорама сәүдә үзәгендә үтү мөмкинлеге турында искәртеп үтте. Вакцинация – это очень важный момент, нужный для того, чтобы нам с вами противостоять распространению коронавирусной инфекции. Сегодня у нас в районе в общей сложности провакцинировано уже более 61 тысячи человек. Антитенчиклер беренче вакцинадан соң икенче көнгә үк барлыкка килми. Шуңа күрә бу эшне сузарга кирәкми. Вакцина ясатканга ярты ел үтсә, антитенчиклер санына карамастан ревакцинация узарга кирәк булачак дип белгечләр. Анализ показал антител много. Это, во-первых, не противопоказание против вакцинации. И второе, все-таки для того, чтобы быть уверенным полноценно в своей защите, обязательно нужно вакцинироваться. Район башлыгы игелекле иҗади һөнәрләре белән төзүчеләрне котлагач, турыдан-туры эфирның тагын бер мөһим темасы ишегалларын төзекләндерү программасына күчте. Әлмәт районында 532 ишегалды төзекләндерү сорый. Быел исә программага 93 ишегалды кертелгән. Бүген 37 ишегалдында эшләр 100%-ка башкарылган. 15 ишегалды тәмамланып килә. 29-ында эшләр дәвам итә. Әгәр төзүчеләр нәрсәдә булса эшләп бетермәгән яки сыйфатны бузып эшләгән очракта, яшәүчеләрнең булган хәбәрләре өчен рәхмәт белдереп, табада шулай дәвам итүләрен сорады. Не забывайте говорить о проблемах, если они есть. Ну и мы, соответственно, будем требовать от подрядчиков проводить необходимые восстановительные работы. 16 августтан башлап ишегалларында зур бәйрәмнәр оештыру планлаштыра. Ул күршеләр көне дип аталачак. Анда күршеләр арасында төрле конкурслар, концерт номерлары, спорт ярышлары булачак. Туры эфирга перинаталь үзәкле Әлмәт балалар шәһәр хастаханәсенең баш табибы Лидия Исмәгыйлова кушылды. Ул 18 яшькә җиткәннән балалар хастаханәсенә өлкәннәрнекенә күчү этабы ничек узуы турында сөйләде. Формируем реестр достигших 18 лет. Без 18 яшькә җиткән балаларның реестрын формалаштырабыз. Һәр балага документ рәсмиләштерәбез. Өлкәннәр поликлиникасына беркетелгән вакытта аның сәламәтлеген бәяләү өчен әһәмияткә ия булган бөтен авыруларын, анализларын кертәбез. Әлеге реестрны сәламәтлек саклау идарәсенә җибәрәбез. Ул беркетелгән урын буенча бүленә. Әгәр барысы да вакытында башкарылса, баланы олы поликлиника мөрәҗәгать иткән вакытта андый пациентның аларга киләчәген инде беләчәкләр. Яңа уку елы алдыннан ЮХИДИ хезмәткәрләре мәктәп автобусларының техник торышын тикшерә башлады. Алар транспорт чараларын техник җитешсезлекләр булу-булмавын җентекләп карадылар. Яктырту приборлары, тахографлар, ачык ишекләр вакытында хәрәкәт блокираторлары, пассив һәм актив куркынычсызлык системалары эшен тикшерделәр. Машина йөртүчеләрнең әлеге җитешсезлекләрне бетерү өчен вакытлары бар. Шуннан соң аларны август азагында кабат тикшерү көтә. Балаларны йөртүгә тикшерү узган автобуслар гына рөхсәт ителәчәк. Моннан тыш, полиция хезмәткәрләре машина йөртүчеләргә балиг булмаган балалар йөртү вакытында юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәүләре турында искә төшерделәр. Чөнки алар өстендә балаларның тормышы һәм сәламәтлеге өчен җаваплылык ята. Узган уку елында Әлмәт шәһәре һәм районы буенча 26336 укучы белем алган. Шуларның 1338-е тумышта мөмкинлекләре шикле балалар, 203-е инвалид категориясендә. Мөмкинлекләре шикле балаларның яшьтәшләре белән бер рәттән дус тату булып, күңелле балачак хатирәләре булсын өчен шәһәребездә Дари Добро игелек кыл фонды тарафыннан күп эшләр башкарыла. Балалар китапханәсендә шундый чарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Һәрбер бала үзәк пианистә иң кадерлесе. Кызганычка каршы бөтен балаларда сау сәламәт түгел. Ләкин шуңа да карамастан алар сәламәт яшьтәшләре сыманлык дөньяда булган мөмкинлекләрдән тигез файдаланырга тиеш. Лилия Гафиятуллинаның кызы Алсуга 24 яшь. Ул гарәп биюләр биергә ярата. Шуның буенча түгәрәккә дә йөри икән. Тагын Алсу йөзәргә бик ярата. Мирас спорт комплексына шөгыльләнергә йөрибез ди Лилия ханым. Иң мөһиме, бикләнеп өйдә утырмаска кирәк ди ул. Монда бик күп условия, менә соцзащитада
лепкалар эшләтәләр, күкелне театрлар күрсәтәләр, психологлар тоже киңәш итәләр. Пожалуйста, килегез, өйдә генә утырмагыз. Гел чакырып кына торалар. Энергия гына җитәргә тиеш, анда барып җитәргә. Анда бик күп киңәшләр бирәләр, ах итеп торалар, всегда добрые слова только. Мы вместе без бергә фестивале вакытында балалар төрле мастер-классларда катнаша алдылар. Гади яшьтәшләре белән бергәлектә робототехника белән таныштылар. Сабын кубогы тамашасы аквагрим күңелләрен күтәрде. Чара вакытында балалар квестта яңа ачылган китапханә буенча экскурсиядә булдылар. Есть очень интересные приключения, которые любят практически все мальчики. Мөмкинлекләре шикле балалар үзләрен шикле тоймасын өчен шәһәребездә эшләп килүче Дари Добро игелек кыл фонды тарафыннан күп эшләр башкарыла. Сулейманова урамында урнашкан балалар китапханә территориясендә үткән чара шуларның берсе иде. У нас сейчас много проектов. Бездә Татнефть компаниясе ярдәме белән гамәлгә куелыш яхшы, игелекле проектлар күп. Без Татарстанның башка шәһәрләренә барабыз. Без мондый мөмкинлеккә ия. Башка балалар белән аралашканда балаларның үсешләрендә алга китеш сизелә. Балалар бергә дус буларга тиеш. Алсу Амиров, Дамир Корбанов, Яңалкар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шабата, шитек, гәлүш. Бу һәм башка бәйрәм һәм көндәлек аяк киемнәренең тарихын беләсегез киләме? Әйе икән, тизрәк Әлмәт төбәкне өйрәнү музеена ашыгыгыз. Биредә махсус күргәзмә эшли башлады. Ул Әлмәт районы оешының 91 еллыгына багышланган. Лейна Хәсәншина дәвам итә. 1930 елның 10 августында Әлмәт районы оеша. Районыбыз оешыга 91 ел тулу хөрмәтенә Әлмәтнең туган якны өйрәнү музеенда идеальная пара дигән аяк киемнәре күргәзмәсе ачылды. Бу күргәзмәдә төрле аяк киемнәрне күрергә мөмкин. Мәсәлән, менә бу шитек 19 гасырда иратлар кигән. Бу күн эшләнмәсе. Шулай ук монда чабаталар да бар. Менә бу зурлар чабатасы, монсы балаларныкы. Аяк киеме кирәк яракына түгел, иясенең нинди катламага караганлыгын күрсәтүче билгедә. Күн кыйбатлы аяк киемнәре алырга мөмкинлекләре булмаган кешеләр чабатада йөргәннәр. Яз-көз аяк чыланмасын өчен табанына агач бәйли торган булганнар. Бу шитекнең иясе һичшиксез бай ират булган, чөнки кулдан эшләнелгән һәм күн мозаикасы белән бизәлгән милли аяк киемен үзләренә байлар гына рөхсәт итә алган. Итекләрне татарлар 13 гасырдан кия башлаган. Бәхет өшеп китмәсен өчен келәш туйга ябык аяк киеме кияргә тиеш булган дигән гыйбарә дә йөри. Такой своеобразный лайфхак, как можно носить, быть красивой и носить обувь вне погоды. Вот такие с помощью обычно ботильоны, да, это классика, надевают и вот таким вот образом. Может выглядит не очень элегантно, но тем не менее весьма практично. Әлмәт туган якны өйрәнү музее өлкән хезмәткәр Резида Закирова сүзләренчә, музей фондында 10 меңнән артык экспонат саклана. Аларны төрле экспозицияләрдә күрергә була. Такие выставки дают возможность. Мондай күргәзмәләр килүчеләргә музей фондын күрсәтергә мөмкинлек бирә, чөнки музей экспозициясын дүрт залда күрсәтеп бетереп булмый. Шуңа вакыт-вакыт билгеле нәрсәләрне күрсәтәбез һәм алар турында сөйлибез. Музей фонды әледән-әле тулыландырыла. Ул юнәлештә һәркем үз өлешен кертә ала. Әгәр дә өегездә тузан җыеп ята торган, ләкин үзегез өчен кызыклы дип саналган тарихи предметларыгыз бар икән, аны бирегә китерә аласыз. Музей ишекләре сишәмбедән шимбәгә кадәр 10-17 сәгатькә кадәр ачык. Лина Хәсәншина, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 1990 елның 15 августында Виктор Цой Латвиядә Рига юлында автокатастрофада мәрхүм була. Виктор Цой иҗатын яратучылар Татарстан нефтенең 60 ел исемендәге паркта марш төркеме башкаруында аның җырларын тыңлый алдылар. Сколько еще песен не написанных, шушы сүзләре Цойның дөрескә туры килә. Чөнки Цой бик яшьләй үлеп китә. Виктор Роберт улы Цой танылган совет рок музыканты, художник, хәтта актер булырга да өлгергән. Ул легендар кино группасын үзе оештырган, үзе гитаристы һәм җырчысы булган. Цой талантын яратучыларга Цой автокатастрофада мәрхүм дигән хәбәр аяз көнне яшен суккандай була. Ул оештырган кино төркеме таркала, ләкин ирек, мәхәббәт, кешелек турындагы җырлары үлемсез һәм инде берничә буын вәкилләренең тормыш девизы булып килә. Үзе исән вакытта Цойның 7 альбомы чыгарга өлгерә. Үлеменнән соң Черный альбом исемлесе чыга. Ләкин җырлары популяр булу сәбәпле ил буенча Цой җырларын башкаручы төркемнәр туа башлый. Шуларның берсе Казанда эшләп килүче марш төркеме.
Группа «Марш» образовалась в 2016 году. Безнең марш төркеме 2016 елны барлыкка килде. Без барбыз да Цой һәм кино төркеме җанатарлары. 2015 елда Түбән Камада үткән Цой истәлегенә багышланган фестивальдә очраштык. Шуннан соң үзебезнең төркемне оештырып җибәрергә булдык. Цойның җырлары үлемсез, һәр вакыт актуаль җырлар. Текст сүзләре гади дә, мәгънәле дә ди музыкантлар. Җырлары тормыш һәм дөрестлек турында. 80 еллар музыкасын, Цой иҗатын яшәтү безнең миссиябез ди төркемнең гитаристы Айрат. Мин алай теге җырларын әйтә алмыйм, ләкин аның музыкасы ошойдыр инде. Шундый яшь чак бит инде, яшь җыр булганга. Һәр безнең малайлар да шуның белән кызыксыналар. Малайлар да тыңлыйлар. Музыкасы ошой. За революционность. То есть изменить мир хотят. Кино төркемнең җырлары бер кайчанда онытылмый. Концерт вакытында Цой жив дигән сүзләр төрле яктан ишетелде. Бу сүзләр Мәскәүдә Арбат диварларында да уеп язылган. Цой исән, әлбәттә, яшәячәк. Алсу Амиров, Дамир Корбанов, Яңаклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Алия Бәйрәмалова сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.